Хәзер барсы хакында да тулырак. Атна башында Саба районына эш сәфәре белән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов килде. Бу хакта тулырак Әлфия Мөбаракова сөйли. Ағымдағы атна барышында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Байлар Сабасына килде. Районыбызның соңгы елларда үсә, матурая, киңәя, заманча төс ала баруы һәр кем өчен куаныч. Мисалларны да күпләп китерергә мөмкин. Республика рәисе үзенең сәфәрен иң элек Саба аграр көллиятенең яңа сафка баскан тулай торагы белән танышудан башлады. Ул яшәү бүлмәләрен карады, Саба һөнәрчеләренең эшен күзәтте, физкультура һәм спорт белән шөгыльләнүчеләр белән аралашты. Bir şeyde yoktur. Rahmet. Şimdi %73 orunna 44 bölme var. Bunda bizim studentlarımız yaşayacak. Şimdi birinci, ikinci kurslar bizim tekte. Şimdi bizim rekse var idi, notorlar. Şimdi azırak yaşarga öğrenmiş. Bu yakşı matırlıkka çağırlar indiler. Allah bilse. Böyle şol. Şimdi bizden kolanırsa şimdi bizge şanalar iken, bizge şunday zor mümkünlükler tudralar iken biz bütün kişimizni okutuşlar studentlarımız birlikte bütün kişimizni koyup Rüstem Nurgaliş iletkençe ders ittirip gidecek bunu terbiyelep şimdi bizning hizmetimizni biz onların şanısını yoklar için kişimizni koyarga tiyiş. Әлбәттә, аларның һәрберсе дә менә мондый шартларга ия түгел хәзерге көндә. Шулай ук бу карамастан, тулай тораклар ремонтлау безнең хәзерге вакытта бара. Рәисебез тарафыннан ел сайын безнең тулай торакларга 400 миллион, ресурс үзәкләренә ремонт ясау өчен 500 миллион акча бүлеп бирелә. Менә быел безнең 9 ресурс үзәге 4 тулай торак ремонтлана. Казанда гына мәсәлән 300 миллионга якын бер тулай торакка акча бүленеп бирелгән. Алар бик зур 9 этажлы, 9 катлы йортлар. Шуңа күрә бу программаның әлбәттә без Россия күләмендә барлыкка килүен көтәбез. Һәм без аны тиз арада барлыкка килеп өметләнәбез. Бу бик кирәк. Чөнки белгечләрне хәзерләү, алар өчен шартлар тудыру белән беррәттән без аларны производствога алу өчен башта шартлар тудырырга кирәк. Менә иң мөһим шартларның берсе шул. Булай эш алып барыла, уку елына әзерлек бар. Менә бүгенге тулай торак ул безгә бер эталон булсын, үрнәк булсын, бик шатбыз. Алтын туп бинасының төзелешен спортның футбол һәм волейбол төрләре белән шөгыльләнүчеләр бик көтеп алдылар. Төзүчеләр тарафыннан да бик яхшы сыйфатлы итеп башкарылган ул. Киләчәктә бу заллар буш тормаячак. Чөнки яшьләр спортка тартыла, аны үзенең гомерлек юлдашы итә. Республика рәисе һәм төрле министрлыклар вәкилләре Сабаның биологик чистарту корылмасын карадылар. Индустриаль парк биләмәсендәге тимер эшләнмәләрне кайнар сыйныклау заводы белән таныштылар. Соңыннан алар ат спорты комплексында яңа эшләнгән янкырма ачу тантанасында булдылар. Огромное спасибо Газпрому по программе «Газпром детям». В вторую очередь, которая здесь уже ведется реконструкция и строительство. Вот. Началось у нас стендовой стрельбы спортинга и манежа, но и дальнейшая судьба, нужно было предманежник и дополнительные, стоило конюшни. Ну и вы видите, такое прекрасное здание. Огромное спасибо. В Российской Федерации такие программы, которые в действительности для наших будущих детей и дети, которые занимаются спортом, им все условия. Всем главное здоровье, успех во всем, когда мы вместе, я думаю, все будет. Я хотел бы поблагодарить акционеров «Газпром», в лице Алексея Ивановича Миллера, вот Александр Ринатович здесь. Мы тогда обратились к Алексею Ивановичу, рассказали, какие проекты мы в республике реализуем, хотя у нас очень много совместных проектов с «Газпромом». И вот этот прекрасный объект, манеж, появился здесь. Хайырлы сағатта, уңышлар барыбызга атчылык безнең халык өчен борынгы заманнан килгән һәм без атка мөнәсәбәтебез бик яхшы, тагын да яхшырак булачак. Бик зур рәхмәт сезгә. Я очень рад сегодня присутствовать здесь на торжественном открытии реконструированного комплекса, спортивного комплекса
расширенного, который позволит принимать более масштабные мероприятия и который станет настоящим домом для тех ребят, которые свяжут свою жизнь с конным спортом. Конечно, я хотел бы выразить огромные слова благодарности главе Республики Татарстан, главе муниципального района Сабинского. Спасибо большое, потому что без вашего участия, наверное, невозможно было бы реализовать данный проект. Хотел бы сказать слова благодарности строителям, которые в столь короткие сроки могли реализовать данные работы. Вот. Ну и, конечно, пользуясь случаем, вперед не поздравляют, я хотел бы поздравить всех присутствующих с предстоящим праздником Республики Татарстан и города Казани. Спасибо вам, с праздником, всего хорошего. Республика рәисе ат спорты белән шөгыльләнүче егет һәм кызларның чыгышларын да күзәтте.